Исәнмесез. Исмем Гүзәлия. Башкирия Нефтекамск шәһәрендә тудым. Хәзер Истанбулда, Төркиядә яшимен. Габдулла Тукай. Китап. Һич тә күңлем ачылмаслык эчем пошса, үз-үземне күрәлмичә ругым төшсә, җәфа чыксам, йөдеп битсәм бу башымны куялмыйча җанга җылы һичбер төшкә. Хәсрәт соңра хәсрәт килеп алмаш-алмаш, күңелсез уй белән тәмам әйләнсә баш, күзләремдә кибеп тә җитмәгән булса хәзер генә сыгылып-сыгылып җылаган яшь. Шул вакытта мин кулыма китап алам. Аның изге сәхифәләрен актарам. Рәхәтләнеп китә шунда җаным, тәнем. Шуннан гына дәртләремә дәрман табам. Укым, укып барган һәрбер юлым, һәрбер сүзем була минем юл күрсәткүче йолдызым. Сөйми башлыйм бу дөньяның ваклыкларын, ачыладыр, нурланадыр көнем, күзем. Җиңелләнәм, мәгъсумланам мин шул чакта. Рәхмәт әйтәм укыганым шул китапка. Ышанычым арта минем үз-үземә, өмет белән карый башлыйм булачакка.